Татарстан Республикасының müstakil рәвештә кабул ителгән беренче конституциясе. Аны депутатлар, сәясәтчеләр, җәмәгать эшлекләре яза. Һәм 1992 елның 6 ноябрендә Россия конституциясеннән 1 ел алдан республика конституциясе кабул ителә. Татар халкы һәм Татарстан Республикасы дәүләтчелеге музеенда шушы чорларга караган архив документлары һәм видеоязмаларны күрергә була. Менә ул тарихи мизгелләр. Принятая сегодня Конституция – первая в нашей истории, идущая от интересов республики. Отныне в Республике Татарстан 6 ноября будет отмечаться как День Конституции Республики Татарстан в соответствии с нашим решением. Конституция катлаулы сәяси шартларда кабул ителә. Бу юлда мөһим адым референдум була. Республиканың төп законын кабул итер алдыннан референдум үтте. Шул вакытта халкыбызның көпчелеге Татарстанның үсешен төп юнәлешләрен хуплады. Конституция комиссиясы булдырыла. Республика ил күләмендә иң көчле белгечләр җәлеп ителә. Дөнья тәҗрибәсе өйрәнелә. Документта республиканың статусы билгеләнә, президентлык институты кертелә, ике дәүләт теленең тигез хокукы языла, икътисади үсеш өчен мөмкинлекләр ачыла. Минтимер Шәрип Шәймиев туплаган команда бик көчле иде. Анда галимнәр күп иде, фикерле кешеләр күп иде. Декларация кабул ителгән көннән башлап, менә 92 елның 6 ноябренә хәтле барыбыз да Конституция турында кайгыртып, язып, үзгәртеп эшләп яшәдек. Тикмәгә генә бит руслар бурны 90-е годы дип әйтәләр, татарлар инде давыллы 90-нчы елларда кабул ителде. Анда иҗтимагый үзәкләр дә, рус оешмалары да, коммунистлар бір яктан, икенче яктан аларга каршы кешеләр, барысы да үзләреннән өлеш кертмәкчеләр иде. Минем бурычым Татарстан дәүләт символлары һәм баш каласы дигән статьяны язу булды. Тәрәзәгә карасаң әнә флаг безнең җилфердәп тора. Иртән, кич, төш вакытында радиодан, телевидениедан безнең гимн яңгырый. Спорт ярышлары башланыр алдыннан Татарстан гимны яңгырый. Хәтерлим, 1990 елның 30 августында Югары Совет бинасында иртәдән башлап, иртәнге 10-на башлап, караңгы төнгә хәтле дип әйтерлек, без менә шушы Конституцияга тәкъдим ителгән өстәмәләрне тикшердек. Мин бик кызганып та куйдым, ул вакытта юстиция министры Альберт Салабаев дигән кеше иде, бик тә сабыр кеше, төпле кеше. Ул иртәнге әйткән сәгать 10-нан төнгә хәтле басып торып, һәрбер төзәтмәгә бит аңлатма бирергә кирәк, аны якларга кирәк, аны кабул итәргә кирәк. Конституция 7 кисәк 4 бүлек 126 маддәдән тора. Һәр сүзнең үз кыйммәте бар. Конституция ул яшәү рәвеше. Ул кеше хукуклары, ул халык хукуклары, ул тел, ул мөнәсәбәтләр, ул илләр белән мөнәсәбәтләр, җирләр белән мөнәсәбәтләр, гомумән татарларның яшәешенә кагыла торган документ. Мин ни өчен дип әйтәм, чөнки монда күрсәтелгән әйбер дә бар. Татарстан читтә, Татарстаннан читтә яши торган халык татарлар белән аралашу мөмкинлеге бирелә дип язылган. Дәреслекләрдә җибәрә алабыз, концерт бригадаларында, театр гастрольләрдә оештыра алабыз, аларны монда чакыра алабыз. Хәтта без Кытайда яшәүче, Синьцзян округында яшәүче татарларны 50-60 татар баласын Казанга чакырып, югары уку йортларында аларга белем бирдек. Менә әгәр дә Конституциядә шушы статья булмаган булса, бу мөмкинлек булмас иде. Мустақиллек без уйлап карасак, ул бит хукукына түгел, ул җавапчылык. Татарстан 30 ел элек үз өстенә бик зур вазифалар йөкләп, бүгенге көнгә хәтле аларны уңышлы гына башкарып тора. Конституциянең символик көче бик югары. Менә әйтик, республикаларда бар конституция, төбәкләрдә устав дип атала. Халык конституцияны өйрәнә, хокукларын елдан-ел күбрәк белә. Республикада яшәүчеләр төп документта күрсәтелгән хокукларын яклап судка мөрәҗәгать итә алды. Конституция суды бездә 22 ел эшли. 4000-гә якын мөрәҗәгать алына, 344 карар чыгарыла. Татарстан Республикасында кеше хокуклары буенча вәкаләтле вәкилдән бары тик татарча гына алып барылган утырышлар да була. Конституция судының күп кенә карарлары ул гражданнар файдасына булды дип әйтергә була. Конституцияга туры килә дип нәтиҗә чыгарганда да
Әлбәттә, суд үзенең йомгаклау өлешендә килеп чыккан пробелларны хокукый җайга салып, киләчәктә мондый гражданнарда проблемалар булмасын өчен дигән нәтиҗәләр бик күп иде. Хәзер инде Конституция судына мөрәҗәгатьләр кабул ителми. Ел ахырында мәхкәмә үз эшчәнлеген туктатачак. Үзәкләнү процесслары бара. Шуңа күрә Конституцион судның тәҗрибәләре хәзер Россия Конституцион судына күчә. Чөнки без бер сәяси поледа, бер сәяси системада яшибез, һәм шуңа күрә үзәкләндерү процессын гына дип аңларга кирәк. Монда зур югалтулар булырга тиеш түгел. Бу бер үзгәреш булса, 30 ел эчендә Конституциянең үзенә 16 төзәтмә кертелә. Конституцияда барлыгы 167 статья иде. Аннан соң инде сәяси шартлар үзгәрү сәбәпле 2002 елны без Конституцияга үзгәрешләр кертергә мәҗбүр булдык. Ансында инде ул шактый кимеде статьялар, 124 статья калды. Менә монысы 1992 ел кабул ителгән Конституция, монысы 2002 елны үзгәртүләр белән, төзәтүләр белән кабул ителгән Конституция. Никадәр үзгәрешләр кертелгән булмаса да Конституцияга, ул үзенең эчтәлеген саклап калды. Татарстанның үзенә алган вәкаләтләре бүгенге көндә Татарстанның дәрәҗәсен чагылдыралар бит инде. Аны Конституция бәлки булмас иде. Конституция булмаса, шартнама да булмый Казан белән Мәскәү арасында. Конституция булмаса, без бары тик бер губерния хәленә калыйк. Татарстанның мөстәкыйльлеге сәясәттә дә, икътисадта да, тормыш рәвешендә дә, тормыш сыйфатында да Татарстанның дәрәҗәсен югарыгына күтәрделәр. Әле алда тагын нинди үзгәрешләр буласын бит белеп булмый. Шуның өчен Конституция ничек язылган, анарга бер хәрефтә өстәргә ярамый, бер сүзендә үзгәртергә ярамый дигән сүзне әйтергә ярамый. Алай мөмкин түгел. Әгәр дә Конституция безнең башкачарак булса, я әле булмаган булса, белмим, Татарстанның үсеш юлы кая таба киткән булыр иде дә, Татарстан бүгенге көндә нинди булган булыр иде. Республика бүген Россиянең алдынгы төбәге, ә моның нигезендә нәкъ менә Конституция ята. Аның авторлары ышанып һәм ышандырып әйтә, ул мөмкинлекләр Конституциясе булды. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Владимир Гурьянов, Олег Мыльников, Адымнар, Казан.